Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кад афлахал муъминун, аллазина һум фи салатихим хашиун." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Тәхкыйк уңышка иреште шундый намаз укучылар, алар үзләренең намазларында шундый мөэминнәр, Алар үзләренең намазларында, намазларында хушуглар. Ягъни хушуг белән укыйлар. Галимнәр әйткәнчә, хушу ул намазда тыныч хәлдә, түбәнчелекле дәрәҗәдә тыныч булып намазны уку. Һәм ул хушу намазның чынлыгына ишарә булып тора. Чыннан да кеше намаз укыймы, яисә чын түгелме диеп үзен тикшерә. Әнә шушы хушу булса, димәк, син намазыңны чын укыйсың. Әгәр дә син хушугың әз икән, димәк, синең чынлыгында шик бар икәнлеген күрсәтә. Һәм намаз уку ул мөминнәр өчен җиңел һәм рәхәт. Ә мунафиклар өчен авыр һәм төрле укымаска яисә башка төрле шушы намазның сыйфатына тәэсир итә торган сәбәпләр табыла торган вакыт булып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вастаину бис-сабри вас-салах, ва иннаһа лакабиратун илла галал хашиин." Сабырлык кылып һәм намаз укып, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорагыз. Һәм ул намаз хушуглардан башкалар өчен авыр булыр. Ул авыр булмас, мәгәр хушуглар өчен генә авыр булмас. Ягъни шушы хушуг белән намаз укучыларга аларга намаз уку җиңел һәм рәхәт. Ул дөньясын оныта, ул дөнья турында уйламыйча тора. Әгәр дә кеше дөнья турында уйлый икән, яисә тирә-юньдә кем нәрсә эшләгәнен намаз эчендә күзәтеп тора икән, димәк, монда хушуг әз. Андый кешегә кешене намазда рәхәт табуы да бик кыен булып тора. Һәм Хузайфа ибн Яман радиаллаһу анху сахаба әйтә, Сез динегездән беренче югалткан нәрсә ул намаздагы хушуг булыр дия. Сез беренче динегездән югалткан нәрсә ул намаздагы хушуг булыр дия. Ягъни намазда дөнья турында уйларсыз, намаз укыганда. Әйе, аның сыйфаты бар, намаз сыйфатында кеше, ләкин ул нәрсә турында уйлый ул намаз эчендә. Һәм ахыргы сез динегездән югалткан нәрсә ул намаз үзе булыр дия. Ахыры, ахыргы диннән югалткан нәрсәгез ул намаз булыр ди. Һәм кайбер кешеләр намаз укый, ә ул намазда хәерле нәрсә юк ди. Һәм шундый вакыт булырга мөмкин, мәчеткә керәсен, ә анда хош, хошуглы кеше күрә алмассың ди. Бу сахаба 1400 ел элек әйткән сүзләр бу. Әле ул вакытта ул әйтә шундый кешеләр. янында яшибез без, шундый кешеләр күп дип. Әлбәттә, безнең арабызда алар күпкә күбрәк. Аллаһ Тәгалә безне намазда хушук булучылардан булуларыбызны насыйп әйләсә иде барчабызга да. Хушу ул йөрәк эше. Ул йөрәкнең намаз белән бәйле булуы. Шуңа күрә менә кайбер кеше әйтергә мөмкин, минем намаздагы тышкы кыяфәтем ул эчке кыяфәтемә тәэсир итми дип уйлый. Менә кайбер кеше намазда кашына, тик тора алмый, киемен шишә, яисә каптыра, яисә нәрсәдер эшләтә киемен, дөресли намаз эчендә. Тик тормый. Һәм бу аның йөрәгенә тәэсир итми дип уйлый. Алай түгел. Хушу ул йөрәк эше. Ә йөрәк ул ә, башка агзалар алар йөрәкнең дәвамы. Әгәр дә хушу йөрәктә булса, ул вакытта башка агзалар да тыныч тора. Әгәр дә хушу йөрәктә булмаса, ул вакытта башка агзалар да тыныч тормый. Алар бер-берсенә бәйле. Минем йөрәгем иманда, йөрәгем намазда дип уйлап кына булмый. Кашынып торып. Әгәр дә син кашынасың икән, намазда тегеләй болай кирәкмәгән эшләр эшлисең икән, димәк бу синең йөрәгеңдә әз булуын күрсәтә. Галимнәр шулай ди. Ә аннан да куркынычрак ул нифак хушыгы. Тышкы кыяфәте тыныч, ә йөрәгендә юк. Тышкы кыяфәттән ул тынычлыкны күрсәтә, ә йөрәгендә аның хушыгы юк. Ансы, әлбәттә, инде һәрберебез без үзебезне тикшерә торган нәрсәләр болар. Күрше, күршене намазда тикшерү өчен түгел, үзебезне тикшерү өчен. Әнә шушы хушу дәрәҗәсендә намаз укыр өчен нәрсәләр кирәк соң? Хушукка нәрсә, нәрсә бирә безгә? Хушуклы булырга. Шуларның берсе ул намазга әзерләнү. Алдан әзерләнү, алдан тәхәрәт алу, алдан мәчеткә килү, алдан намаз урынына килеп урнашу, намаз турында уйлау, азанны тыңлау, азан сүзләре артыннан кабатлап тору, азан догасын уку, кама төшергәнче дога кылып, тәсбих, зикер әйтеп утыру. Әнә шулар алар намазга ни бирә? Әзерлекне бирә. Сөйләшеп утырып тору түгел, җүгереп киләбез дә намаз укыйбыз. Аннан соң намаз вакытында тыныч булу. Намазны тыныч итеп, әкренләп уку, ашыкмыйча. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи намаз укыганда һәрбер рөкүнен, һәрбер хәрәкәтен тынычланганчы кыла иде. Бөтен э, сөякләр, бөтен буыннар урынына урнашып, тынычлангач, аннан соң гына икенче э, хәрәкәткә күчә иде. Ашыгып түгел, ә тынычланып уку. Шулай ук намазга хошук белән укыр өчен үлем турында уйлау кирәк намаз эчендә. Бу минем ахыргы намаз. Менә мин моны укыйм да үләм. Һәм Раббым янына басып торам. Әле дә басып торам. Һәм шунда ук э, фәрештәләр килә җавап э, сорарга. Шулай итеп уйласаң, синең дөньяң артта кала. Ул вакытта син заводыннан да калдырып торасың, стройканы да калдырып торасың, башка эшеңне дә. Әгәр дә үлем турында уйласаң, Аксиру зикра хазимил ләззәт. Ләззәтләрне кисүче әйберне күбрәк искә төшерегез, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Ул үлем турында сүз бара. Намазны шулай итеп әзерләнсәк, ул вакытта хушуг була. Шулай ук намаз эчендәге догаларның, аятларның, сүрәләрнең зикерләрнең мәгънәләрен аңлау, мәгънәләре турында уйлау. Шуның өчен гарәпчәсен ятлагачтан тәрҗемәсен дә ятларга кирәк. Гарәп телен өйрәнергә кирәк. Әзме күпме аңласан, шунда искә төшә ул. Шуның турында уйлыйсың. Бер-ике сүз булса да, аңлый торган булсан, син аның турында уйлыйсың. Бакча турында уйламыйсың. Шулай ук аятларны укыганда әкренләп тынычланып, уйланып уку, мәгънәләре турында. Тиз генә укып чыгу түгел, ә уйлап, фикерләп уку. Шулай ук хошукка китерә торган нәрсәләр ул Коръән укыганда дөрес тәҗвид белән һәм дөрес сузуларын биреп уку. Чөнки бу Коръәннең дөреслегенә тәэсир итә, Коръән укуның, ә Коръән укуның дөреслеге ул намазның үзенә һәм бәрәкәткә тәэсир итә торган нәрсәләр. Шулай ук Аллаһ Тәгалә безнең догаларыбызны ишетүче, белеп торучы икәнлеген искә төшерү. Намаз вакытында доганы менә хәзер бу вакытта дога укырга тиешле дип кенә уку түгел, Ә аны сорау буларак, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать буларак уку. Аллаһ Тәгалә әйтә, ә Пәйгамбәребез саллаллаху әйтә, Кудси хәдистә Аллаһ Тәгалә әйтте. Мин намазны үзем һәм бәндәм арасында яртылаш бүлдем ди. Намаз турында монда Фатиха сүрәсе сүз бара. Әгәр дә минем минем бәндәм Әлхәмдүлилләһи раббил аламин дип әйтсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем бәндәм мине мактады дип. Ар-Рахманир Рахим дип әйтсә, Аллаһ Тәгалә әйтер, минем бәндәм мине олуглады дип. Мәлик яумиддин дип әйтсә, минем бәндәм мине зур дәрәҗәгә күтәрде дип әйтерде. Ияка набуду ва ияка настаин дип әйтсә, Аллаһ Тәгалә әйтер, бу минем һәм минем бәндәм арасында һәм минем бәндәмә үзе сораган нәрсә булыр дип әйтә. Ихдина сиратал мустаким сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин дип әйтсә, Аллаһ Тәгалә әйтер, бу минем бәндәм өчен һәм бәндәм нәрсә сораса, шул аңа булыр дип әйтә. Аллаһ Тәгалә намазны намаз ул безнең Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү рәвеше. Дога, зикер, Коръән уку һәм намаз Шушы Аллаһ Тәгалә белән аралашу чаралары булып тора безнең өчен. Һәм без намазда нәрсә әйткәнебезне, нәрсә укыганыбызны аңласак, ул вакытта без моны тоябыз. Әгәр дә без моны әллә гарәпчә, әллә кытайча укыйбызмы дип кенә, гарәпчә ятлап кына бер мәгънәсен дә аңламыйча, аңларга тырышмыйча укыйбыз икән, ул вакытта аның сыйфаты әз була. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә: "Инна ахадакум иза кама юсалли фа иннама юнаҗи раббах фальянзур кайфа юнаҗихи." Сезнең берәрегез намазга басса, Ул белсен, ул Аллаһ Тәгалә белән әңгәмә ясый. Шуңа күрә ул уйлап карасын үзенең әңгәмә ничек эшләгәне турында. Менә ничек син үзенең начальник, анда башка кеше, ниндидер олы дәрәҗәдә кеше белән ничек аралашасың, шуны уйлап кара. Монда Аллаһ Тәгалә карата, әлбәттә, яхшырак мәгънә булырга тиеш. Аны белән дә чагыштыру файдалы була дип уйлыйм. Шулай ук намаз вакытында сәҗдә урынына карап тору, читкә карамау, алар шулай ук намазның хушу белән укылуына сәбәп булып тора. Намаз алдыннан Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтү, сафларда тигезләнү кебек сыйфатлар алар барсы да намазның төгәллегенә, шушы шайтанның ерак булуына сәбәп булып тора. Шулай ук тарихны укысак, пәйгамбәрләр һәм дә сахабәләр тарихын укысак, ул вакытта без инде аларның намаз ничек укыганын искә төшерә алабыз. Алар бик тыныч булганнар һәм шундый бирелеп укыганнар, алар хәтта янда булган нәрсәләрне сизмәгәннәр дә. Һәм э, сизгә, сизсәләр дә намазларын аңа карап бозмаганнар. Анда Габдулла ибн Зубәйр турында әйтелә, э, катапульта атканда ул сәҗдәдә иде. Һәм бу төшеп, Анын киемнең бер өлешен өзеп алды. Аңа карамастан ул сәҗдәдәсеннән тормады, намазын бозмады, намазын дәвам итте. Или Гали радиаллаху турында китерелә, Гали радиаллаху азан ишетсә, аның йөзе кызара иде, шундый авыр кыяфәт ала иде. Аннан соң иде, нәрсә булды сиңа дип, ул әйтә, Бу ди безгә бирелгән әманәт килде. Без аны өстебездә алдык, без аны өстебездән төшерергә тиешбез. Шулай итеп ул Аллаһ Тәгалә каршындагы намазны шулай итеп зур әманәт итеп сизгән һәм бу аның э, кыяфәтенә тәэсир итә торган булган. Шушындый э, кыйссалар алар безгә аларга аларны үрнәк итеп аларга һәм яхшырак үзебезне э, намаз алдыннан әзерләүгә сәбәп була, иншалла. Шулай ук инде тискәре ягы бар, ягъни намазда хошугка комачаулый торган нәрсәләр була. Нәрсәләр боза безгә, нәрсәләр безне намаз укудан э, читкә алырга мөмкин. Ул инде Кайбер мәчетләрнең нык бизәлүе. Ягъни нык бизәлгән, нык матур урында намаз укысан, э, табигый рәвештә кеше инде төрле якка карап, матур зиннәтле әйберләр карарга омтыла. Шулай ук инде э, вакыт булган вакытта бу инде ашарга мөмкинчелек була торып та ашамыйча намаз уку, мәсәлән, ризык өстәлдә тора, син нык ашыйсың килә, шундый хәл инде. Син шул ризык турында уйлыйсың намаз вакытында. Ул вакытта инде әзрәк ашап, аннан соң намаз уку хәерлерәк була. Бу намаз вакытында ризык турында уйламас өчен. Шулай ук тәһарәт мәсьәләсендә инде кысталган вакытта намаз уку мәкрух. Бу инде туалетка барып, тәһарәт алып уку хәерлерәк инде. Шуның өчен шушындый вакытларны шулай инде намаз вакытында төрле якка карап тору, э, шулай ук намаздан э, игътибарны ала торган нәрсәләр эшләү һәм эшләргә мөмкинчелек тудыра торган нәрсәләрне читтән алу. Мәсәлән, кечкенә бала бар икән, ул баладан башка бүлмәгә бикләнеп намаз уку мәсәлән. Э, яисә башка төрле менә шушы чаралар белән э, намазны намазга комачауларга э, сәбәпләрне юк итергә тырышу инде. Аллаһ Тәгалә безгә намазларыбызда хошуг булырга һәм үзенең рәхмәтенә һәм ризалыгына ирешүебезне насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين والأمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزد لكم، واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، وأقيموا الصلاة.